Alдағы матур құтлау сәлемі біз Туалиятти шәһәренә аша. Бүгін өзінің туған көнен хөрмәтле милләттәшебез Мунзафарова Наилә Нәҗип кызы каршылый. Аны гомер тантанасы белән ихластан әнисе Фәриха, яраткан тормыш иптәше Рамил, балалары Эльмира һәм Аделия, оныгы Ләйсән, апалары Салихова Наҗия һәм Гиниятуллина Гульнара гаиләләре белән котлыйлар. Хатын-кыз иренең дәвамы. Иратның бөтен тормышы нинди булуы хатыннан бәйле. Язмышыма сине миңа бүләк иткәне өчен мин мең рәхмәтле. Фәрештә кебек матур, назлы, акыллы, күңелле, ярдәм итә белүче һәм зирәк киңәш бирә белүче кешем син минем. Синең белән безнең йортта җылы һәм рәхәт. Менә инде 26 ел бергә, кулга-кул тотынып, без тормыш сукмагы буйлап атлыйбыз. Бер-беребезгә ышанычлы терәк тә, нык ярдәм дә без акыллыбыз. Мин бик яратам сине һәм хөрмәт итәм. Кадерлем, туган көнең белән котлыйм һәм тагын да күп еллар шундый булып калуыңны телим. Яраткан әниебез, син әле яшь, әмма инде байтак тәҗрибә туплаган хатын. Рәхмәт сиңа әниебез, әбекәебез, төн йокыларыңны йокламыйча безне иркәләп үстерүеңә, олы тормышка басарга ярдәм итүеңә. Күзләреңдәге бәхет ышкыннарын саклап кал. Ходай сиңа озын гомер бирсен. Син безнең, гаиләбезнең төп җылылык чыганагы. Һәр иртән синең кояшлы булсын. Нык сәламәтлек һәм иминлек, хыялланырга һәм үз хыялларыңны тормышка ашырырга көч һәм теләк телибез. Син безнең бик сабыр һәм көчле шәхес. Бер кайчан да тормыштан уфтанмыйсың. Бу изге эшләрең өчен меңләгән саваплар сиңа насыйп булсын. Якыныбызның туган көне матур төсләргә чумган. Димәк, бүген аңа бары бик аз әле яшь тулган. Син яшь әле, бик матур да, бик кадерле кешебез. Бәйрәмең белән котларга матур сүзләр эзлибез. Тик сиңа тиң сүзләрне без таба алмыйча интектек. Чөнки синнән гүзәлрәк берни дөньяда юк дидек. Барысы өчен рәхмәт сиңа, яраткан фәрештәбез. Туган көнең белән котлап, башыбызны иябез. Иң мөһим теләгебез ул бетмәс төкәнмәс саулык. Саулык ул матур тормышта иң олы булган байлык. Хөрмәтле Наилә Нәҗибовна, матур туган көнегез котлы булсын. Алда да якыннарыгызның хөрмәтенә күмелеп гомер итегез. Бәхетле булыгыз. Gülümdəgi tiləklərini güllərgə urib deyirəm. Gülgə күмеп бүгін seni qadrlim benim deyən. Tuğan günün belən qotulum jırlar yaza bulakka. Seni güzelim güzelkəyim matur bugün bigirekdə. Bəxtli bul qayğı kurma, sağışlarla uğrarma. Tuğan günün yaktı bulsun, karanlığa yuğalma. Bəxtli bul qayğı kurma, sağışlarla uğrarma. Tuğan günün yaktı bulsun, karanlığa yuğalma. Ağım sularga yaşligingni kızganıp, uturma tuğan gününgde yaşlarine şılanıp. İsteni jillerim azlap sine, baş bilsinler koyunlar. Sayrar kuşlar koyun soyun, sinde yılar sayraplar. Bəxtli bul qayğı kurma, sağışlarga uğralma. Tuğan günün yaktı bulsun, karanlığa yuğalma. Bəxtli bul qayğı kurma, sağışlarga uğralma. Tuğan günün yaktı bulsun,
Gözüler kebik sarılanıma, kışlar kebik oğarıma, Jeyler kebik yağımla bol, ümit bağla yazılarga. Gelir bəxet bik götürüp, şartlığına köp bular. Gazet erken bulak etken, en zor bulak şu bular. Bəxetli bolup qayğı kurma, sağışlarla uğralama.